Hayırlı gün dostlar. Татарстан сандугачы дигән проект Балтач районына килеп төште. Һәм бездә бүген кунакта Балтач сандугачы Рәмзис Галипов. Сәлам, Рәмзис. Рәмзис, үзең белән таныштырайык. Кыскача гына кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Мен өзім төп чыгышым белән Нурмабаш авылыннан булам. Хәзерге көндә инде Балтач районында торып ятабыз менә тормыш иптәшем белән. Бүген көндә малай үстереп ятабыз, Аллага тапшырып. Инде эшкә килгәндә инде Балтачның электр челтәрләрендә эшләп көн күрәбез. Бүген көндә алай дисәң инде Норма мәктәбендә укып, шушы Казан аграр университетында укып чыктым. Бүген көндә инде шушы районыбызда эшләп тормыш итәбез. Синең җыр сәләтеңне беләбез. Ни өчен киләчәгеңне, тормышыңны бәйләмәдең музыка белән? Нәрсә әйтим, җырны булай да зырлап була. Ничек кайчан теге инде профессия ягыннан килгәндә инде төптөрәк кирәк булды инде теге шундыйрак эш дип әйтәсем килә. Авылда баласы килгәч, теге барбар авыл баласы бар бит инде җырлап кына булмый, башкасында эшләргә кирәк. Шуңа күрә җыр сәләтем икенче нәрсә дип әйтим инде, икенче планга калды дип әйтик. Дөрес булмас, шулай санасаң. Болай инде ошый җырлыйм, чакыралар, Аллага шөкер. Берсендә ким калдырган юк. Әйткән кеше сүзен тыңлап, шулай җырлап биеп, Аллага шөкер эшләтәбез. Син эш вакытында да җырлыйсыңдыр, әйме? İşte инде моңланып киткән вакытлар була. Аны теге хезмәттәшләр дә килеп куя инде. Мәйдә без җырлап җибәрәбез дип. Җырлыйбыз, Аллага шөкер. Аның җырның кемәтмеше җырны җыртыгы юк бит аның. Кайчан җырласаң да, ничек җырласаң да һәр вакытта үтә, Аллага шөкер. Менә концертларда район сәхнәләрендә җырлап йөрибез, Аллага шөкер. Балкыш ансамблендә җырлап йөрим менә. Başta Kazandayım. Kazanda orkestra şadırına Kazan orkestrasında. Onda doğru kuşlarını çıkartma bilen zırladık. Ayran konkurslarda nasıl 30 Ağustos Ağustos vakitte Tatarstan köyünde zırlayıqında. Ondan indi men rayona qaydas keldim desin aytganda Kazanны бит bitirmedim. Tek avul balası başta indi. Avulga qaydas keldi. Hozirgi kunda buna avulda yashab yotamiz, rayonda indi. Bunda da indi, Allohga shukr. Chaqirib turalar, ijralab turamiz. Aytganimcha shu boqshansan bilan ijrlaymiz indi. Rayonda ijralatar, Allohga shukr. Orta sahnalarni shoy. O'zingga nima ijrlar yoqimliroq? Men ko'proq indi Salavat Zakiyevning ijrlarini ko'proq o'zimga yoqin etam. Ошый күбрәк шуларны. Халык җырлары. Татар халык җырлары менә шулар бата дип әйтик. Һәм бүгенге проектта да син Салават Фәтхетдин репертуарыннан җыр башкарырга булдың, әйме? Җырын башкарырга булдык. Тәмис белән менә Аллага шөкер. Чыкканда дип Аллага шөкер. Ничек килеп чыкканын без хәзер күрербез, ишетербез. Яшемнәр килсә, яңгырдан калып чыгар. Урсалтауда күрсел туман, әллә шуңа моңлана. Утта айлар көтә зәйлер, суларында йөз алмыйм. Урсалтауда каралар яуган, барам инде төз алмыйм. Утта айлар көтә зәйлер, суларында йөз алмыйм. Урсалтауда каралар яуган, барам инде төз алмыйм. Яшемнәр кидерсә,
залымын, ей, Урсал тауда қарылар яуған, барам инде түз алымын. Сілер білі, алтын бизір ойығына, Урсал тауны сары сарған, керсем шығалмамысыға. Күтті ойлар күтті зәйлер, суларын ез алымын, ей, Урсал тауда қарлар яуған, барам инде түз алымын. Күтті ойлар күтті зәйлер, суларында ез алымын, ей, Урсал тауда қарлар яуған, барам инде түз алымын. Урсал тауда қарлар яуған,